Hürmetli milletvekiller, kadirli dostlar, Мәскәү татарлары исеменнән барыгызны да Ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәм. 23 февраль ул Батырлык бәйрәме. Бүгенге тынычсыз вакытта хәрби хезмәтләрен узучы батырларыбызга сәламәтлек телибез. Исән имин кайтыгыз. Безнең Мәскәү татар штабында яшьләрне тәрбияләү эшләре бара. Аларга телебезне, милләтебезне ярату хисен тудырыр өчен, илебезне саклау өчен батыр кыз, егетләр булсын өчен тырышабыз. Барыгызга да саулык, сәламәтлек һәм тыныч гомер телибез. Уважаемые товарищи, друзья, поздравляю ветеранов, личный состав, гражданский персонал вооруженных сил, всех, кто прошел воинскую службу с Днем Защитника Отечества. Этот праздник один из самых почитаемых в России. Он давно стал народным и всегда отмечается широко по всей стране, во всех коллективах и семьях, в каждом городе или селе. Дорогие татарстанцы, 23 февраля наша страна празднует День Защитника Отечества. Хочу поздравить всех, кто знает, что такое воинская служба. Вы всегда находитесь на самом острие событий, защищая интересы Родины и наших граждан. В Татарстане уделяется большое внимание как подготовке молодежи к выполнению воинского долга, так и повышению престижа военной службы. Особые поздравления в этот день тем, кто находится в боевом посту. Именно от вас во многом зависит покой, жизнь людей, судьба Отечества. Примите мои самые искренние поздравления. Желаю вам и вашим близким здоровья, счастья, благополучия и, конечно, мирного неба. Сезне шын көңілден сәламәтлек һәм тынычлык телим, бәйрәмләр сезне. Сезнең кулда ватан, ирлек, хөрлек, батырлык һәм рухи азатлык. Сезнең иңдә сүнмәс яшәү көче, таулар сыман шиксез җаваплык. Сезнең күздә дәртле, якты ишкым, яшәү өчен көрәш, сыналу. Сезнең янда шундый рәхәт безгә. Сезнең янда рәхәт тын алу. Сезнең сүздә яшәү көче хисе, бу дөньяның бөтен матур төсе. Сездән башка дөнья сүнәр кебек, сездән башка яшәү булмас төсле. Сезнең җанда мәңге сүнмәс ялкын. Сездән башка безгә шундый салкын. Сез түлисез гомерегез белән илебезнең тыныч яшәү хакын. Рәхмәт сезгә көчле куллар өчен, сездән үрнәк алыр уллар өчен. Рәхмәт сезгә җирдә булган өчен, яшәү дәрте булып туган өчен.